Исәнмесез, эфирда душанбы күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина, атнаның беренче көне нинди вакыйгаларга бай булды. Шәһәрдәшләр яктырткыч баганаларында чыгып торган тимерчебыкларга азарлана. Мондый очракта кемгә мөрәҗәгать итәргә Гүзәл Шихапова ачыклады. Чаллыдан зур төркем хаҗ сәфәренә юл алды. Хаҗилар белән Римма Әхмәтова аралашты. Шәһәр тарихындагы иң зур мәктәп 1 сентябрьдә ишекләрен ачачак. Яңа уку елына әзерлек ничек бара? Балалар уйный торган майдандагы яктырткыч баганасында тимер чыбыклар чыгып тора. Бу шәһәрдәшләрне борчуга салган. Алар бу хакта интернет шелтәрендә зарланган. Безнең иҗат төркеме мондый очракта кемгә мөрәҗәгать итәргә икәнен һәм караңгы почмакларны яктыртуга ничек ирешергә кирәклеген ачыклады. 43-нче комплекста тимерчебыклар чыгып торган яктырткыч баганасын күптән түгел генә төзекләндергәннәр. Берничә атна узгач, әлеге хәл яңадан кабатлана. Интернетта кабат зарланалар. Дөрес, безнең иҗат төркеме мондый яктырткыч баганасын тапмады. 43-06 йортында яшәүчеләрнең кайберләре дә аны күрмәгән. Конечно, куркыныч. Сүздә юк. Куркыныч инде һәрбер кеше өчен, балалар өчен тем более. Ул кешеләргә дә. Горсвет оешмасы белгечләре һәр багананы да тикшереп йөри алмыйбыз дип белдерде. Шәһәрдә аларның саны 17 меңнән артык. Шуңа күрә төзексез багана күрүчеләргә тәүлек дәвамында эшләүче диспетчер хезмәтенә шалтыратырга кирәк. Быел шәһәрне яктырту буенча берничә зур проект гамәлгә ашырыла. Бу Мәскәү проспекты, мәйданга төшә торган юл, җиңүнең 40 еллыгы урамы һәм башкалар. Сидоровский паркта ресурсный центр Батынчука имени Батынчука деген бар. Шуның каршында 20 багана алыштырдык без. Иске баганалар алып, мотор баганалар, яңа светильниклар куйдык. Күп инде. Менә Раскольниковның теге башында Дружба народов перекрестогына таба, тагы 7 багана. Анда да гел кайчанда юк. Шуларны алыштырдык. Ясадык. И мәктәп тирәләрендә, садик тирәләрендә эшләсешләр күп әле. Оешмада караңгы почмаклар турында да беләләр. Шәһәрдә яктылык белән проблемалар булмасын өчен 10 меңләп яктырткыч урнаштырырга кирәк әле. Беренче чиратта кайсы урамнарны һәм чакларны яктыртырлар, чаллылардан да тора. Алар үзләренең тәкъдимнәрен диспетчер хезмәтендә калдыра ала. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Әгәр дә сезнең дә бер проблема борчый икән, мөһим сорауга җавап таба алмыйсыз икән, безнең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. Чаллы ТВ хәбәрчеләре сезгә ярдәмгә килергә әзер. 51-31-31 телефоны тәүлек дәвамында эшли. Үзегезне борчыган хәбәрне һәм телефон номерыгызны автоответчикка яздырыгыз. Чаллы ТВ хезмәткәрләре сезгә кире шалтыратыр. Чаллыда 1 сентябрьдә 56 мең бала мәктәпкә барачак. Белем бәйрәмендә 36-нчы комплекста яңа мәктәп тә ачылачак. Аның төзелешенә республика 1 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирде. Моннан тыш шәһәрдә башка учреждениеләрдә ачылырга тиеш. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Узган атнада шәһәрдә мәгариф учреждениеларын кабул итү комиссиясы үз эшен төгәлләде. Җәй дәвамында балалар бакчаларында, мәктәпләрдә агымдагы һәм капиталь төзекләндерүләр узды. Моңа барлыгы 600 миллион сумнан артык акча сарыф ителде. Хәзер мәгариф идарәсе алдында яңа бурыч, әлеге биналарны кышкыга әзерләү. Самым ответственным и серьезным этапом в подготовке является готовность к отопительному сезону. Во всех учреждениях промывка, регулировка и опрессовка отопительных систем завершена своевременно. Проведен ремонт внутренней и наружной теплотрасс. Паспорта готовности получены всеми учреждениями. Учреждениеларны яңа уку елына кабул иткәндә куркынычсызлыкны тәэмин итүгә дә зур игътибар бирелде. Коррекцион мәктәпләрдән кала барлык белем бирү учреждениеларында да мәктәп картасы проекты гамәлдә. Где находится твой ребенок? Во сколько часов он пришел в школу? Так? Да. Как пообедал? Позавтракал? Сколько раз зашел в столовую? Во сколько со школы вышел? Все это, особенно для людей, которые заняты постоянно на работе, очень важно. И смс-ка приходит на телефон. Видишь, где находится твой ребенок. Чаллының барлык 227 белем бирү учреждениесе дә яңа уку елына кабул ителде. Күбесе 4ле һәм 5ле билгеләр алды. Укытучыларның август конференциясында Чаллының белем бирү системасына гомуми билге куелачак. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллы мөселманнары хаҗга китте. Төркемдә 50-гә якын кеше. Араларында якын тирә район вәкилләре дә бар. Хаҗилар 5000 чакрымга якын араны узып, Саут Гарәбстана баралар. Чаллы төркеме бу араны эконом тур белән автобусларда һәм самолетта узачак. Сәфәр якынча 25 көнгә сузыла. Чаллы хаҗилары кичке сәгать 8-дә Сидоровкадагы Ихлас мәчетеннән юл алдылар.
Ихлас мәчете янында гадәттән тыш җанлылык, халык хаҗга китүче якыннарын озата. Ялгызы баручыларда гаиләдән берничә кеше китүчеләр дә бар, яшьләре төрле. Birinchi baru niyatladik endi. Alloh bersa Alloh taolaning yordami bilan xo'sh qilib qaytarga. Танылган көрәшче Рифкат Сәгъдиев ерак юлга улы белән чыга. 7нче дистәне баклаганда беренче тапкыр баруым ди ул. Дәресләр алдык. Менә бу мәчеттә укыдык инде. Һәр якшәмбе көннәр укыдык. Хәзрәт өйрәтте, Инас хәзрәт. Әлхәмдүлилләh. Үтәрбез дип уйлыйбыз. Барлык хаҗилар да махсус әзерлек узган прививкалар ясаткан, сәламәтлеген тикшерткән. Хаҗның матди ягы да мөһим. Юлчылар әйтүенчә, сәфәр уртача 200 мең сумга төшә. Үзең юлда вакытта гаиләнең дә тәэмин ителгән булуы шарт. Сарман районының Саклаубаш авылыннан ирле-хатынлы хаҗиевлар сәфәргә акчаны хәләл хезмәт белән туплаганнар. Үзебез хәләл маллар асрыйбыз. Умарталыгыбыз бар. Үзебезнең сарыклар асрыйбыз. Бөтенесе әйтә, исән сау жүреп кайткач ди, бөтенебез берлеп сезнең өйгә җыелып аш үткәргә. Хаҗиларның юлы шактый авыр. Мәскәүгә кадәр автобуста, аннан Дубайга самолетта. Мәккәгә кадәр тагын 2 көн автобуста барасылары бар. Изге урыннарда аларга көн сайын 10 чакрым тирәсе җәяү йөргә кирәк булачак. Хәзер ул якларда 41 градус кызу. Әмма хаҗиларны булар куркытмый. Бабаларыбыз ярты ел җәяүдә барган ди алар. Аллаһның ризалыгына ирешеп, гөнаһларыбызның ярлыклауына ирешеп, сөенеп илләребезгә кайтсак иде. Без кайтканчы илләребез имин торсын, дөньяларыбыз имин булсын. Бүген төнге сәгать 12 тулганда Чаллы хаҗилары Мәскәүдән Дубайга очарга тиеш. Рим Әхмәтова, Алексей Иванов, Яңалыклар. Гис бистәсендәге 2нче хастаханәдә ремонт октябрь аена төгәлләнергә тиеш. Эшкә шәһәр җитәкчелеге генә түгел, республиканыкыда күзәтчелек итә. Чаллыга эш визиты белән Татарстан сәламәтлек саклау министры Адель Вафин килде. 2нче хастаханәдә тиздән 50 ел тула, әмма бер тапкырда капиталь ремонт уздырылмаган. Моңа кадәр 60 кешегә бер бәдрәф булса, ремонттан соң ул һәр палатада булачак. Хастаханәнең түбәсе алыштырыла, фасад яңартыла, бизәү һәм башка күп кенә эшләр башкарыла. Яңа медицина җиһазлары һәм мебель кайтартылган. Действительно, на следующей неделе здесь будет 5-кратное увеличение численности именно в этой части. И к 10 октября они обещают полностью завершить работу. Для нас это важно, поскольку мы организовываем работы в работающем лечебном учреждении, и население значительные неудобства испытывает от того, что идут строительные работы. Капиталь ремонт вакытында шәһәр медицина учреждениелары барысы да эшләрен дәвам итәләр. Биналарга ремонт өлешләп уздырыла. Кабинетлар башка якка күчерелеп тора. Республика программасы буенча Чаллы хастаханәләре һәм поликлиникаларын ремонтлауга 1,5 миллиард сум акча бирелгән. Эши яшьләр арасында безнең заман бәйгесен оештыручылар катнашырга теләүчеләрдән гаризалар көтә. Фестивальдә үзең генә дә команда белән дә катнашырга мөмкин. Ярышлар 4 номинация буенча узачак. Алар арасында музыкаль юнәлеш, бию юнәлеше, оешманың визиткасы данлы минут. Иң мөһим шарт бәйге бары тик хәвескәрләр арасында гына үткәрелә. Билгеле бер өлкәдә профессионаллар булырга тиеш түгел. Сойлап алу турлары республиканың 4 шәһәрендә, шул исәптән Чаллыда да үтәчәк. Гаризалар 18 сентябрьгә кадәр кабул ителә. Хәзер эштәлегендә реклама булган мәгълүмат. Чаллыга янәдән умартачы Пегановлар килде. Алар яңа бал уңышының төрле сортларын алып килгән. Алмаштыргысыз продуктны медицинада, косметологиядә, кулинариядә кулланалар. Файдалы бал белән умартачылар Чаллы халкында сыйларга әзер. Бу юлы Пегановлар балның 20дән артык түрен алып килгәннәр, һәркем үзенә ошаганын сайлый ала. Һәр сорт тәме һәм файдалы үзлекләре белән аерылып тора. Балны Адыгея, Төньяк Кавказ, Краснодар өлкәләренең экологик чиста урыннарыннан җыйганнар. Умартачылар кәрәзле балда алып килгән. Балавыз натураль элементларга һәм витаминнарга бай. Лидер по полезным свойствам – мед диких пчел. Единственный мед, который не проходит медогонку. Собирается путем отжима. В нем присутствует маточное молочко, трутневое молочко, перга, пчелиный хлеб. Гречишный мед – король медов. В нем содержится 500 пыльцовых зерен на 1 грамм меда. Он незаменим для иммунной системы. У каждого сорта свой набор уникальных микроэлементов.
Сатып алучылар балның тәмен урында уктатып карый ала. Балның төсе алтын су, сары, кара сары булырга мөмкин. Бу умарта кортларының нектарына нигде чәчәкләрдән җыюына бәйле. Сатуда юкә, каштан, карабыдай, сары ромашка һәм башка үсемлек баллары бар. 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүләккә. Чәчәк балының 3 литры нибары 1000 сум. Умартачылар иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр КамАЗ мәдәният йортында эшлиләр. Ярминкә 20 августка кадәр дәвам итәчәк. Бүгінгі амнашлар, мен сіздің білән сау болашам, исен сау болығыз.